Эфирде яңалыклары вакыты студияда Лейсен Галиева исәнмесез. Ознакайда цифрлаштыру һәм заманча технологияләр кертү юлы белән терлекчелек продукциясен җитештерүнең нәтиҗәлеген арттыру зона семинар киңәшмәсе узды. Анда республиканың 8 районыннан авыл хуҗалыгы белгечләре катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы видеоязмада. Монда инде ветеринар препаратлар, стойловое оборудование, терлекчелек өчен механизация өчен кулланылган оборудованиелар бик киң күләмдә ассортимент күрсәтелә. Терлекчелек буенча мондый семинар язын һәм көзен традицион рәвештә уздырыла. Аның чираттагысы Ознакай, Ютазы, Бөгелмә, Баулы, Әлмәт, Сорман, Лениногорский, Чирмешән районнары катнашында узды. Район мәдәният йорты залында авыл хуҗалыгының җитештерүчәнлеген күтәрүгә нигезләнгән күргәзмәләр тәкъдим ителде. Бүгенге семинарда 20дән артык компания үз продукцияларын тәкъдим итәләр, ә җитәкчеләр аларны җентекләп өйрәнә. Семинар киңәшмәдә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе министры урынбасары Гөлүс Баязитов та катнашты. Монда инде безнең хуҗалыкларның җитәкчеләре, белгечләре җыела, сельхоз управлениеның җитәкчеләре, белгечләре җыела. Бер зонада 120-150 кеше катнаша. Аннарсын безнең монда менә бу яңа современный оборудованиеның, кормовой добавкаларның поставщиклары тоже киләләр. Алар үзләренең яңа кертелгән технологияларын монда сөйләп китәләр. Бу белгечләр өчен зур чара. Пленар өлештә кунаклар алдында район башлыгы урынбасары Роза Галиева чыгыш ясады. В Ознакаевском муниципальном районе основными видами деятельности, конечно же, является нефтяная промышленность, так как мы располагаемся на юге-востоке Республики Татарстан, ну и, конечно же, сельское хозяйство. Очрашу барышында авыл хуҗалыгы күрсәткечләренә анализ ясалды. Хәл ителәсе мәсьәләләр хакында сөйләшү булды. Терлекчелектә зур күрсәткечләргә ирешкән хезмәт алдынгыларына сәхнә түреннән истәлек бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда үзәк сырхауханәнең 70 еллыгына багышланган тантаналы чара узды. Район дәвала үзәге елдан-ел зур үзгәреш кичерә. Бирдә матди техник база ныгый. Узган ел Татнефть хәйрия фонды гранты программасы буенча инфекция бүлегендә капиталь ремонт үткәрелгән. Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгының финанслашуы нәтиҗәсендә медицина җиһазлары тулысынча яңартылган. Ак халатлы фәрештәләрне хөрмәтләүгә багышланган чараны безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Сырхаухана коллективын район башлыгы Марсель Шайдуллин тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле табибларыбыз, шәфкать туташлары, авыр хезмәтегез өчен. Сездән районыбызның халыкның сәламәтлеге, исәнлеге, бөтен халык исеменнән сезне чын күңелдән шушы олы юбилей белән котлыйбыз, тәбрик итәбез. Хастаханә бүгенге көндә заманча җиһазландырылган күп профильле комплекс. Биредә амбулатор һәм стационарда төгәл диагностика һәм тулы дәвалау өчен барлык шартларда тудырылган. Барысы 867 кеше фидакарь хезмәт куя. Баш табиб Илдар Шихапов үзенең чыгышында үзәк сырхауханәнең 70 еллык тарихына да тукталып үтте. В 1952-53 года были построены 4 больничных корпуса. 8 сентября 1953 года состоялось торжественное открытие Ознакаевской больницы. Чарада Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Владислав Вениченко да катнашты. Ак халатлы хезмәт ияләренә ныклы сәламәтлек, алда уңышлар теләде. Вам низкий поклон за ваш труд, самоотверженный труд, за благородную профессию, которую выбрали, и, конечно же, за любовь той малой родины, которую вы отдаете и не покидаете больницу на протяжении долгих-долгих лет жизни. Бәйрәм бүләксез булмый диләр. Халык сәламәтлеге сагында озак еллар эшләгән хезмәткәрләргә диплом, котлау хатлары, истәлек бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт драма театры 79 сезонын Туфан Миңнуллин пьесасына негізләнгән Ат карагы дип исемләнгән спектакле белән башлап җибәрде. Татарның күренекле улы үзенең пьесасында һәр чор өчен актуаль булган шәхес иреге һәм намус мәсьәләләрен күтәрә. Үзенчәлекле, ир-атлардан гына торган көчле спектакльне әлмәтлеләр җылы кабул итте. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында.
Sizni üssü jeyden kızı teatral sezonga aşuşu Elmet Teatr 79 aviakompaniyasi bortunda selamlау bizga şadmız. Tantanaның рәсми өлешендә бәйрәм кунаклары Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе урынбасары Людмила Рыбакова, Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов һәм Әлмәт драма театры директоры Фәрида Исмагыйлова тамашачыларны сезон ачылышы белән котлады. Новый театральный сезон, предюбилейный. Театр уже, наверное, становится очень такой доброй традицией, что каждый сезон практически театр встречает с чем-то новым, с чем-то необычным, с чем-то особенным. И вот сегодняшний год, сегодняшний сезон не исключение. Үзенчәлекле ачылыш тамашачылар үзләрен самолетта дип хис иттеләр. Суры төстәге яңартылган креслолар һәм идән чыннан да самолет салонын күз алдына китерде. Стюардесса кызлар нәкъ очышка әзерләнгән кебек инструктаж үткәрде. Традицияле алып барышлар урынына борт җитәкчесе. Үз чиратында авиакомпанияда бортта бәхетле кәнәфи хуҗасын бүләкләргә ниятләде. Рейс 5 октябрьдә очу сәбәпле салонда бәхетле кәнәфи дип партерда 5-нче рәт 10-нчы урын табылды. Җиңүчегә Әлмәт Татар дәүләт драма театрына 2000 сумлык сертификат тапшырабыз. Вакыйгалар 1917-1923 елларда бара. Зур үзгәрешләргә этәргән, хис-кичерешләр кискенләшкән, кешеләрнең чын йөзләре ачылган вакыт. Бу гражданнар сугышы барышында Ирактагы татар авылларының берсендә бара. Сәхнәдә уйнаган актерларның менә шундый осталыкларына мөкиббән китеп карап тордым. Һәм ул чын труппа, ир егетләр труппасы аеруча бик тәэсирле булды. Татар язучысы Туфан Миңнуллинның бу әсәрен инде Казан сәхнәләрендә күргән бар иде. Әлмәт театр артистларына тагы да бер югары баскычка күтәрделәр дип әйтәсем килә. Театр бик көчле, коллектив бик дөрес сайланган дип уйлыйм. Эдуард Латипов рөлдә, безнең якташ. Бик оста уйныйлар, молодцы. Шыпшын менә шул вакыттагы хисләргә күмеп, менә шулар белән бергә яшәп. Сибгат бурлар тукымының әйдәп баручысы. Тик үз улы Фәйзил бурлыкка аяк басуым дип сыр чыгара. Фәйзил ролендә театрның яшь артисты Илмир Нургалиев. Улының төп рольдә уйнавын залдан әтисе белән әнисе күзәтте. Сөенеп, горурланып карадык дип сөйлиләр алар. Кичерешләр бушлык инде ниндидер ощущение. Җиңеллек, җиңеп чыккач, башындарак авыррак иде. Тора бара бераз вакыт узганнан соң ничектер кирип китилде. Калганы җиңелчә узып китте менә. Режиссер Айдар Жаббаров бер гасыр элек булган вакыйгаларны бу сәхнәдә җанландыра. 100 ел узмаганда кебек, ди ул. Премьерадан соң бик уңайлы фикерләрем, чөнки бүгенге зритель бик шундый уңайлы, җылы кабул итте, бик шулай дусларча кабул итеп, һәрбер репликага, һәрбер артистның репризасына, чыгышына кул чабып, шундый җылы кабул иттеләр. Бунда фәлсәфә инде бу, тормыш турында. Менә 20-нче гасыр башындагы безнең татарларның фаҗигасы да инде монда. Картым белән бераз бәхәсләшеп алдым. Ул бит тәрбияви, аның төрле ягы булырга мөмкин. Бик оста уйныйлар. Бик оста уйныйлар. Искиткеч оста уйныйлар. Премьералар бу сезонда 5тән артык көтелә. Халык яратып алган башка бик күп спектакльләрдә янәдән сәхнәгә чыгачак. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Татарстан нефтінің 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркы концерт программалары белән һәр даим синдереп тора. Соңгысы аеруча үзенчәлекле рок жанрында. Звук вокруг 2.0 дип исемләнгән музыка фестивалендә Әлмәт һәм Бөгелмә төркемнәре үз җырларын башкарды. Сәхнәгә чыгучылар арасында үзләре турында белдертергә теләүче яңа төркемнәрдә халык мәхәббәтен яулап өлгергән музыкантлар коллективлары да бар иде. Тулырак Лина Хәсәншинада. Алтын күзнең матурлыгын кош очышы биеклегеннән күрсәтү өчен без махсус бирегә мендек. Музыкантлар исә күзнең һәм һава торышының матурлыгы белән үзләре генә сокланып калмый. Алар халыкны да сөендерергә булган.
сегодня собрались здесь в эту замечательную погоду для того, чтобы проводить сезон уличных выступлений. Вот, погода сегодня радует. Вот, и хотели бы также порадовать всех слушателей своими произведениями. Сирин Гатаулин 90-нчы елларда кино, сплин, бидва төркемнәрен тыңлаган. Җырга гашык Ират 200 елдан артык рус мелодик рок стилендә чыгыш ясый. Авторлар музыкасы фестивалендә үзең язган җырың белән чыгыш ясау аерым бер ләззәт ди. Рамиль Селимгәрәевнең тормышында инде ширек гасыр музыка һәм иҗатка урын бар. Илһамны барабанчы гаиләсеннән ала. Без башкарабыз үзебез язган җырларны, үзебез язган музыканы без һәрвакыт сәхнәгә бик теләп чыгабыз. Үзебезнең яраткан җырларыбызны уйныйбыз. В первую очередь, это мероприятие я задумал, чтобы молодые коллективы смогли хоть где-то себя проявить, выступить, чтобы их заметили. Надеюсь, все получится. Чыгыш ясаучылар арасында Черток буслы коллективы вокалисты Ойгөл Сафина да бар. Көй яшәү һәм иҗат итү энергиясын бирә дип саный ул. Бер урында төрле музыка уен кораллары берләшү бик кадерле икәнен дә билгеләп үтә. У нас в группе задействованы ударные, 2 гитары, мы играем на аккордеоне, я играю на курае, плюс бубен в народе называется, тамбурин называется среди музыкантов инструмент. Вот, поэтому когда спектр разных инструментов звучит вместе, конечно, это очень красиво получается. Җырларны бит бар кешедә ярата. Шуңа күрә менә шундый матур концертларны оештырырга тырышабыз инде. Быелга ашык һавадагы җанлы концертлар тәмамланса да, бина эчендә ел дәвамында алар дәвам итәчәк. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.